Әкияттә хакыйкать. Мәсәл тыңлайбыз. Хәниф Кәрим төлке каравылсы. Каз өйрәкте каравылларга куйгандар бер сак төлкене. Бына төлке ферма буйлап йөрий, яйлап һәр төндә. Нәзек билен кысып бауган, таяк тоткан кораллы, йоклау гайда, кертек какмай яктырткансы күз алды. Һәм ул тиздән белеп ала, югыны күзәтүсе, каздар ханын исәпләүсе, эш өчен күз әйтүсе. Кыюланып китә төлке. Әһә, ди ул, эш яйлы. Кемгә тия бындай калъя, кемгә тия был байлык? Берәм-берәм өйрәк каздың өдә башлай муенын. Шулай рәхәт яшәй январ әзер малга туенып. Төндәр буе кунак итә кодаһын кодагыен, тедеп куя өстәл тулы кыйммәтле хөрмәт һыен. Ашай улар өйрәк, казды, тәмләп, авыз тултырып, кәеф менән кырын ятып, аяк бөкләп ултырып. Шулай төлке юаная һәм май бата күзләрен, үзе оста каплап килә енәяттең эзләрен. Ерде сыҡып, тәрән күмә коштың кауры йөндәрен, эше беткәс, хырлап йоҡлай. Шулай үтә көндәре. Уға хөкем ҡаты булды. Мөлкәтһеҙ ҡалдырҙылар. Ем-ем итеп торған тунын киреһен һалдырҙылар. Ләкин ниңә көтөү кәрәк төлке ашап туйғанды? Ҡыйбат торһа тиреһе ҡапламаны зыянды. Ҡалмаҫ өсөн хурлыҡҡа һәм көлкөгә, тапшырмағыҙ эште бындай төлкөгә. Әкияттә хакыйкать.